Исәмсіз, дуслар, бүгінге шоу-біз тапшыру тулысынша Татар жыры эстрада фестиваліне бағышланы. Бүгінгі күнде фестиваль турында білмеушілер енді бек сиректір дейіп ойлайым, шынки фестиваль бұл 14-ші тапқыр өткәріләшек. Демек, Татар жырының 14 еллық тарихы бар деген сөз. Қазіргі күнде фестиваль шаулап, гүрләп һәм бик юғары дәрежеде өте. Әлігірек башланғыш елларында, ирак 2000-ші елларда барысы да нәрсенен башланғансың. Картон декорациялар, олып барушылар, жүршыларының киімнәрі һәм жырлары, сәхнәді өз өзләрін тұтышлары һәм башқалар. Дұстлар, біз бұлардың барысында қазір өз көзләрі біз білән көре алырбыз. Әйдегіз, ирак 2000-ші елға қойтып келек. Шолпан Зинатуллина кие Гүлфирә Сәрвәрова сүзләре трамвайшы кыз. Сәхнәдә Асаф Вәлиев. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Гали Әскәр Камал театры. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка театр Гали Әскәра Камала. Кояш белән бергә күп трамвайлар чаба калада. Бер трамвайчы яп-яш кыз бала, сак булыгыз, вагон кузгала. Танышам әле ди, ашыгам яныма, көтеп тораз гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә ишекләр ябыла, мин калам урамда, ә трамвай кузгала. Танышам әле ди, ашыгам яныңа, көтеп тораз гына, әй тыю кыз бала. Җитештем дигәндә ишекләр ябыла, мин калам урамда, ә трамвай кузгала. Бір күн шоулап өткен, істе қолған бір күн. Әмбәләке жүші бір күндік фестивалі өткер үшін көплі күш түгілі. Хәм дүрсімін әткенде, яңа фестивалі ғазірлік, ендімді бұл фестиваль тәмімнанғаннан соң башланаша. Демек, бір ел дауымында профессионалар өз ішілерін жеріне жеткіріп ішілілер деген сөз. Бұл сценарий язу, бұл сәхнен нәзірлі, бұл алдан яңа идеялер ойлап табу. Хәм оларын әлбәтті тұрмышқа ашыру. Барысында бір кішкене гіне бөлмеден башлана. Әлігі бөлмеде фестивальның түп режиссері, директора, бию қойышысы, сценарий язушысы, продюсерлар барысы бірге жиылып, сөйлешіп отырғаннан соң, ненедір бір идея туа. Хәм шушы идеядан соң, Татар жыры фестивалі өсе башлай. Мұның не шығырай кәнілігін шулай өз көзлеріміз білен көріп кетек. Татар жыры фестивалендә ел сайын номинациялар тәкъдим ителә һәм һәр номинациядә ишәр җырчы көч сынаша. Әмма ләкин кайбер елларда номинацияларның исемләре үзгәрә, быел бу ситуация ничек икәнлеген безгә төп продюсер Гүлнара Абаева әйтеп бирер. Гүлнара, әйтәле, быел номинацияларда үзгәрешләр бармы? Номинацияларда үзгәрешләр юк диярлек. 23 номинация быел көтелә, Аллан бирсә. Әйдер, яңалары өстәлгәннәре юкмы? Яңа өстәлгәннәре юк. Юк, андыйлар. Бу берничә исемне безгә, безнең тамашачыларга исләрен төшереп китсәң иде, нинди номинациялар бар әле? Безнең иң популярлары дип әйтик. Инде күптән теге традиционга әйләнгәннәр. Бу инде безнең халык мәхәббәте, тамашачы мәхәббәте, ел җырчысы дип әйтик инде. Шулай ук быел керттек легенда, татар җыры легендасы. Ә менә бу яңа номинация? Яңа түгел, бу инде кабатланды. Да. Кабатлана торган. Иң яхшы танцеваль проект
елның иң яхшы хиты на шундай номинация. Гүлләрә, аңлашыла әлбәттә син бик күп җырчыларның продюсеры һәм хәмсин, аларга тавыш бирергә бернинде хукугың юк, ләкин шулай да, әгәр син тавыш бирергә хукугың булса, син кайсы җырчы өчен җан атырган һәм кайсы өчен тавышыңны бирергә һәм татар җыры сәхнәсендә җиңеп чыгуын теләрең? Барсында яратам. Раяс Фасихов өчен. Чәйрәт, күрдегезме? Инде без әзерәк кенә уң яккарак барыйк, анда безнең фестивалебезнең баш режиссеры. Менә инде 12 ел рәттән Илдар Хайронов фестивалебезнең төп режиссеры була килә. Илдар абый фестивальгә эш тиеп кенә карый микән? Әлегез үзеннән сорыйк. Илдар абый, менә сез 12 ел дәвамында фестивальне җитәклисез, дими? Бу фестиваль турында нәрсә әйтәсез? Бу сезнең өчен эш кенәме? Яисә инде якын бер шундый кисәкчәгә әйләнде ул сезнең өчен? Йо, бу бик кызыклы иҗади эш. Монда шагыйрьләр икән бу минем театрдагы эшемнән бөтенләй үзгә башка эш бу. Кызыклы эш, яңа кешеләр, яңа команда, яңа фикерләр, яңа формасы, монда яңа выразительное средство дип әйтәбез. Монда яңа, бөтенә башка яңа выразительное средство, монда шоу, монда зрелищность, монда зур эстрада, эстрада легкий жанр, монда бөтенләй башка, ләкин бу бик кызык. Мине 12 ел буена чакыралар икән, мин бу фирмага бик рәхмәтле. Бу әлбәттә кызык име, ләкин менә атна саен җыелышлар күрәбез име, җырчылар белән күпме эшләү, ул репетицияләр, ул сәхнә артында туган ыгызыгы, ул күпме нервы, анысын да бит әле әйтергә кирәк име, анысын бит әле без тамашачы күрмәй, анысы барса сәхнә артында кала, менә туеп, кирәкми миңа бу эш, мин арыдым дигән моментлар булдымы? Безнең илдә бик күп бәйрәмнәр, менә мин иң яратмаган көннәрем бәйрәм көннәре, чөнки бер ике көн эшләмәсәм, минем эшем пыша башлый, мин нервничә башлыйм, минем ачуым чыга башлый, миңа нәрсә беләндер шөгыльләнергә кирәк. Бу менә яшьләр белән аралашу, яңа фикерләр тудыру, бу эш, бу бик кызык, бу мине алып кереп китә үзенә. Мин моңа бер дә эш дип карамыйм, бу яраткан шөгылем белән шөгыльләнәм, яраткан эшем белән. Бу хобби дисәң дә ярый. Идрәм, әскә, бигрәк тә кемнәр белән эшләү ошый? Биючеләр, модельләр беләнме, җырчылар беләнме, әллә инде алып баручылар беләнме? Барысы да бунда, һәр кайсының үзенең эше бар, һәр кайсының үзенең подход табарга кирәк, һәр кайсының үзенең алымнары бар. Бөтенсе кызык. Яшьләр белән шулай үзе бер кызык. Илдар абый, шулай да фестивальдә иң ошаган ул сезнең өчен нәрсә? Менә конкрет атасак, менә быелгы фестивальдә. Яңа исемнәр чыгу. Сәхнәгә яшьләр килә. Яңа җырлар, яңа йөзләр, яңа кешеләр. Менә алар бик куандыра һәм бик кызык һәр вакыт. Яшьләрнең сәхнәгә килү. Эстрада яшьләре шул. Рәхмәт. Илдар абый Хайруллин кырыендагына аның күршесендә быелгы татар җыры фестивалының сценарий авторы, татар радиосы директоры Алмаз Миргаязов, Алмаз Тагирович утыра һәм без аңа да беренче сорау биреп китербез хәзер. Алмаз Тагирович, татар җырында быел узган елдагы кебегеме татар радиосының махсус бүләге дигән номинация бар. Бу номинациядә ничә җырчыны күреп була һәм кемнең җиңү шанслары күбрәк? Бу яңа номинация түгел инде, бу татар радиосының махсус бүләге дигән номинация. Соңгы 3-4 елда түгел бар. Һәм быел без әлеге номинацияда номинантлар сайлап азапламадык. Үзебезнең радиода булган хит парадларны, үзебезнең радиобызда булган төрле интерактив статистиканы күтәреп карап, бердән бер лауреатны сайладык, билгеләдек. Һәм инде минем уйлавымча, минем ышануымча, әлеге лауреатны тамашачы күрәчәк татар җыры сәхнәсеннән. Ярым белергә, менә ул хатын-кызмы яисә ир-атмы? Тәгаенләүче сораулар булачагын белә идем, ләкин бу сорауга җавап бирәм дип уйлыйм. Ул ир-ат. Менә тагын бер сорау ойме, 23 номинация булачак быел, һәм һәр номинациядә диярлек 3 номинант тәкъдим ителгән ойме, ләкин бит әгәр дә татар эстрадасын алсаң, анда күбрәк җырчы менә кайдан алынып сайланыла шушы төп өчлек дип әйтик. Ел саен татар эстрадасында активлык төрле, шулай бит, кайсыдыр елына бер җырчылар актив булса, икенче елына бөтенләй башка төркем җырчылар актив. Шуңа күрә ел дәвамында барган тереклекне
тереликне, активлыкны карап тикшергенде, ул кадар күп җырчыны без карап азапланмыйбыз. Дип уйлыйм, чөнки активлык күрсәткән яңа җырлар, яңа хитлар язган, яңа концертлы программалар биргән, яңа концерт турлары уздырган җырчылар, алар дөресен әйткәндә бармак белән санарлык, бигрәк тә инде бу вазгыятьтә, бүгенге җәмгыятьтә инде сәхнәгә чыккан җырчыларның күбесе сәхнәдә җырлап кына акча эшләп булмый дигән фикергә ниһаят килеп җитә башлаган мизгелдә һәм инде бер төркем җырчылар өчен җырлау ул хоббидан зуррак булмаган бер әйбергә әверелә башлаган мохиттә номинантларны билгеләү бик авыр түгел. Алар бармак белән генә санарлык дисәм, әлбәттә, ялгыш булыр. 50-60 актив җырчы арасыннан без һәр номинациягә туры килерлек номинантларны сайладык. Һәм соңгы сорау, сез шәхсән үзегез кем өчен тавыш бирәсез һәм татар җыры сәхнәсендә кемне алтын барс белән бүләкләргә теләр идегез? Шәхсән үзегез, инде радио исеменнән дә түгел, оештыручылар исеменнән дә түгел. Бу бик провокацион сорау. Беренчедән, икенчедән мин бу сорауга җавапны белмим. Мин әйтә алам. Мин яраткан җырчыгыз юк? Юк. Һәм яратмаган шулай ук юк. Минем алай була алмый, чөнки мин көн сайын, тәүлек сайын, тәүлегенә 24 сәгать буена тамашачыга теге исә бу җырчыны тәкъдим итәм икән, үзем яратмаган җырчыны мин тамашачыга тәкъдим итсәм, ул сәер һәм кызык булыр ди. Шуңа күрә һәр берсен хөрмәтлим, һәр берсенең тырышлыгына карап, үземчә аерым күңелемдә, җанымда бәя бирәм. Ә инде җан атуым иң лаеклы һәм татар җыры фестивалендә лауреат булачак җырчыларның барысы өчен дә җан атам. Рәхмәт. Инде бу зур түгәрәк өстәлнең теге ягына, теге башына барып тормабыз дип уйлыйм, чөнки күрәсез, анда бик зур дискуссияләр бара. Аларга кумашаулама, алар барысында хәл итсеннәр, чөнки бернинди проблема да, бер кичкенә генә җитешсезлек тә килеп чыкмасын өчен бөтен нәрсәне төп-төгәл уйлап бетергә кирәк. Шуңа күрә аларга уңышлар телик һәм әлеге бүлмәдән чыгып китик. Ниндидер идея уйлап табылғанын соңына әлбәттә тормышқа да ашырырға керек. Ә монда инде бүтінлей икенче команда эшлей. Бию қойышылар, сәхнеге шығарушы режиссер һәм башқалар һәм башқалар. Сәғәтләр дәвамында узучы репетицияләр. Җырчылар үзләрен аямый. Алар ашауны да, эчүне, йоклауны онытып, әлбәттә бүтін көчләрен шушы сәхнәдә куя. Җырлар, җырларга туры килерлек итеп бию. Төрле хәрәкәтләр ясау бу беренче карашка гына барысы да җиңел кебек. Ә чынлыкта исә бу бик күп сәгатьләргә сузылган бик җитди эш. Минем инде әлбәттә номинацияларда бүләкләнү-бүләкләнмәү әле икеле, ләкин номинацияларда катнашуым белән инде мин чиксез шатман. Татар җыры 2013 Forever! Урамда буран уйный, кар ява хаман тынмый. Юлларга инде тулган, чыксам җит алмабызман. Мин синең яннарыңа, кар йөреп барам әле. Мин синең йөрәгеңдә, ут булып яна. Елғалар тирән уқтым, диңгезләр тулы-тулықтым. Таш қиялар, төз ярлар, араларда тұралар. Мен сенің ярларыңа, жилкәндәй киләм әле. Мен сенің алларыңа, мәржәннәр тізәм әле. Мин синең алларыңа мәрҗә
Урманнар уйга шумган, Аланда куе тыман. Ах кайыннар именнер, Күл янына килегеннер. Мин синең юлларыңда чәшкәләр атам әле. Мин синең йөрәгеңдә ут булып янам әле. Шылы һәм зауык дибез. Әмнә бу төшенчәләрне әлбәттә бик-күп әйберләр булдыра. Шул ук кемнең сәхнәдә җырлавы, әлеге җырчының нинди җыр башкаруы, ягъни репертуары, аның нәрсә киеп җырлавы да хәтта бик мөһим моментларның берсе. Шуңа күрә дә фестивальне танылган дизайнер, стилист Надежда Аюпова җитәкли. Ни өчен җитәкли дип әйтәм, чөнки Надежда Аюпова инде ничә еллардан бирле татар җыры фестивальнең алып баручыларының киемнәрен тиге, үзе уйлап чыгара һәм аларны тормышка ашыра. Әмне бүтән җырчыларның киемнәрен ул үзенең контроле астында тота. Ягъни дизайнерлар бик күп, шулай ук стилистлар да төрле. Ләкин алар барысы да үзләренең нәтиҗәләрен, ягъни инде эшләнгән эскизларын, күлмәкләрен башта Надеждага күрсәтәләр. Ул өстәмәләр керткәннән соң, нидер төзәткәннән соң инде костюм әзер була. Аннан соң костюмны бар дип тигәргә кала, ә теккән костюмны әлбәттә җырчылар сәхнәгә киеп чыга. Быел исә Надежда Аюпова фестивальне Голливуд стилендә үтәчәк дип ышандыра. Голливуд стиле нәрсә дигән сүз? Озын, зәвыклы күлмәкләр. Минимализм. Бернинди дә ялтырап торган, күзгә ташлана торган зур ташлар, чәчәкләр, вуальләр, шлепәләр һәм башкалар булмаячак ди. Әмдә нәрсәләр буласын, без 21 декабрьдә күрербез. Әлегә бары тик әзерлек эшләре бар. В этом году я являюсь стилистом Татар-Жиры и буду контролировать все костюмы. В каком стиле будут одеты в этом году наши певцы? Стили будут самые разнообразные. Все стили уже продуманы. Я буду составлять образы с головы до ног. Случайных костюмов не будет. Какие цвета будут преобладать? Цвета будут самые разнообразные, но не будет ярких, вычурных, безвкусных одежд. В этом году, думаю, будет получше, чем в прошлом. Конечно, старшее поколение трудно сегодня переделать, и, думаю, и не нужно этого делать. Они, наверное, все-таки будут в своем стиле. Но основные, главные певцы, молодые, будут одеты интересно, стильно, современно и в ногу со временем. Цвета будут самые разнообразные. В основном, наверное, это какие-то светлые оттенки, немного красного, синего. Не будет каких-то желтых, черных оттенков. Все будет очень гармонично, ясно и понятно. Над нарядами мы работаем уже 2 месяца. Вот последние штрихи мы заканчиваем в этом году. На этой неделе мы заканчиваем примерки, и уже костюмы почти все готовы. У каждого певца или певицы есть свой модельер. Они шьют по своим заказам. Я лишь проверяю, корректирую, подправляю и стараюсь, чтобы костюмы соответствовали заданной теме. А что вот касается ведущих, то ведущих одеваю я, делаю эскизы, покупаю ткани, мы делаем примерки, я подбираю полностью образ с головы до ног, и украшения, и обувь. Все, что касается образа, это моя личная фантазия, это моя работа, это то, с чем мне очень приятно работать. Татар җыры фестивале башланган елларда, ягъни 2000-нче елларда, фестиваль берничә көн рәттән барганда, аны алып баручылар да күп иде.
Мәселен, олы барышлар ретінде біз Эльза Ахмеджанованы, Инсаф Абдулла Наты алабыз. Шылай оқ жүршілер Идрис Газиев, Салават Фәтхеддинов, Ризде Шерафиев да өзлерін олы барышы бұлара сынап қорады. Фестивалі Фәни Жиханша, Люция Хамитова, Алсу Каюмова кібік Алескер Камал театры артистлары да алып барды. Әмне 2006 елдан фестивалінің түб алып барушылары болып, Искендер Хайрулин, Хаммин, Гүлнәс Сәфәрова саналабыз. Әбейлғы Татар жері 2013 фестивалінің алып барушылары Олмин Гүлнәс Сәфәрова, Искендер Хайрулин, Хамминім коллегам, радио алып барушы Айвас Садыров. Мене шылай біз трио болып шығып, сәхнәді шаярып, концертіні фестивалінің башынан ұзағына қатлер бірге алып барашабыз. Ничего грех было сменяли узим для кузов на макетралме, лекин репетиции лярден чего пшу на италам, барсида эйдет кнекелек.
Утлы диодлы экранлар, прожекторлар, операторлар, тауыш көйші режиссерлар. Бұлар барысы да көзге көрінмей кібік, ләкен ар фестивалінің түп бізәлішін бұлдырушы кішілер. Елдан ел татар жері сәхнәсі өзгәре бара. Ниндер яңалықлар істәлі, экран зұрая, хәм біз әлбәтті сізіні шушы татар жері сәхнәсі білен елдан ел шаққатырырға тұрышамыз. Ул Мәскеуден ап қайтылған тонны-тонны декорация дейсің ма. Ул мақсус татар жері үшінгін алып қайтылған ұтыла. Ул бары тек шетел елдізларының концертларындағына қолланыла тұрған қиметлі прожекторлар. Бұлар барысы да татар жерінің миллионлаған бюджетін тәшкел етті. Бұл ісі татар жері фестивалінің бюджеті 12 миллионға тең. Фестивалінің түп бүлігі ол әлбәтті алтын барсын. Шушы сын үшін жершілар көп мүкіреші ел дауымында үшілі, әуіннан соң әлігі алтын барсыларын тұтып сәхнәді болқи. Алтын барс дегеннен енді 2000-ші еллардан башлап, әлігі сын шоқты зұр өзгерішлер кешірді. Оның өзгеріш этаплары қоқында біз мақсус сюжет әзірледік. Әдегіз қорап кетік. Татар жері премияларын тапшыру тантанасы юқағына церемония деп аталмай, хам юқағына бізаны тантана сөзі білен атап ертмей бізіне ешін дегенде, біз жүмішілерге, яғни, ең-ең есіміне лайық болған артистларға шушы алтын барсынлары тапшырыла. Олар әлбетті алтыннан бұл қақта бізнің бік көп тапқырлар сөйлегені біз болды. Көзілері бриллиант, өзілері алтын, қиметлі металл, қар бірсі бік қимет тұра дейіп. Лекен біз бүгін бәйесі тұрында түгіл, біз оларының елдан ел нешік өзгере баруларын қорап кетегелі. Қатырлесегіз, бірінші барсылар оларымда шындай брош рәуішіндейді, шылайық бриллианты да бар. Бриллианты қазіргісі біле шоғыштырғанда шоқты зұр дейб әйтіредім мен. Хәм оларыны міне жіршілар ғұрур рәуіште түшілеріне, яғни күлмәк кәштім шалбарларына тағып ері алалар еді. Әдегіз қорап кетек әлі міне әлігі брош. Броштан соң ісе малахит пьедесталда отырған алтын барс барлыққа келді. Міне біз аны қазір қорап кете алабыз. Немше мұны тапшыруын шықтыр оңайсызырақ болғандыр дей бөлім, шынке қолда тұтуы бек ауыр, шынке ол ауыр, хәм сынарға мүмкін. Анан сұң есе барысларының шышынды өте көрінмәлі пьедесталға отырта башладылар. Ол кішірек, ол жеңілірек, әмәләкен қаманда шыл алтыннан. Ләкен баштарақ алтын барысларының көзләрі бриллиантсыз еді. Біз аны көре алабыз. Әтіра бара. Ол мұнда шушынды. Шушынды рәуішке кіріп, зұрлығы біріншікті өзгермеген, лекен барысының көзләрі бриллиантқа әйленген. Екі көзі, де екі бриллиант көрәміз. Сұңырақ алтын барсылар шоқты зұрайдылар, қам ауырлаштылар. Бір қол білен көтеріп ауыр жәмәғат білесіп, нашылар қол түшіп кетті асыққа таба. Бикнық ауыр, бриллианты да бар. Барсыларының қатта размері да өзгерген әйе, ол көпке зұррақ. Не бет, зұр жүңгішіге ауыр алтын барс. Бұйыл есе алтын барсылар нинді бұлыр деп фаразылап отырмайым, не үшін дегенде, бірінші тапқыр біз әлігі алтын барысыны бүгін эфирда көрсете алашақпыз.
Мен ол тартма, хәм бірінші болып аны нәқ мене біз ашабыз. Нинді екенліген мен әлі өзімді білмейм, әйдегіз достар біргәліп қарайық. Алмаз Холдинг ювелир компаниясы әшіліп берген, қазір ашабыз. Бисмиллахи рахман рахим. О, мұнда пакет, ішінде пакет. Шунды ук ауырлыкта. Барысыны көрәбез без, шулай ук күзләре бриллианттан. Менә ул безнең быелгы алтын барсыбыз. Хәм шушы сын өчен бик күп җырчылар көрәш алып барачак. Менә шулай бүген кыскача гына без татар җыры фестивалының тарихына да күз салдык. Алтын барслар турында да сөйләшеп алдык һәм әлбәттә җырчыларның ничек әзерләнүен дә күзәтте. Инде татар жырына санаулы күннәр қалып бара. 21 декабрь күнне пирамида күңіл ашу үзәгендә татар жыры 2013 фестивалі гүрләп үтәшек ала берсә. Әлеге фестивалінің турдан-тур трансляциясын сіз бар тек біздің каналда, Тейн ТВ каналында күре алашақсыз. Өз көзләрегіз білән қоры алашақсыз. Әйінді әгер де сізіне татар жыры сәхнәсінің екінші яға, яғни сәхне арты қызықсындыра екен, жыршыларының нешек әзірленуі, нешек кейінуі, олардың фикірләрі қан башқасы, бұл турда біз мақсус шоу-біз тапшырын түшіріріміз. Мені жылай жемәға Тейн ТВ каналын қорап барсағыз, яңалықлардан артта қолмасыз, қам татар жыры фестивалін өз көзләрегіз білән күре алырсыз. Демек, ұнытмағыз, 21 декабрь татар жыры. Әмин Гүлнәс Сафарова сіздің білән сау болашам. Фестивальда көрішірбіз.